Миңа ешкына сездән шундый хатлар килә. Әй язмыш тапшыруына килгән кунакларыгызның тормышларын, гомерләрен, гомер юлларын китап итеп чыгарга теләгегез юкмы дигән сорау белән мөрәҗәгать итәсез. Миңа калса, һәр кешенең тормышы ул чыннан да үзе бер тулы бер китап кебек. Бүгенге кунагыбыз да, әгәр дә аның язмышын, тормышын дәфтәр битенә, кагаз битенә кара белән язсаң, тулы бер роман килеп чыгар иде. Әлеге романны бүген бергәләп укырга, бергәләп ачырга тәкъдим итәм. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, исәнмесез Нурдин абый. Бүген безнең кунагыбыз Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының әйдәп баручы актерларының берсе, күренекле актер, Татарстанның халык артисты Нурдин Нәҗмиев. Исәнмесез тагын бер Нурдин абый. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хыялыма ирештем, сезнең белән очрашырга Ходай язды. Менә бит ул. Мин әле белмәгән андый хыялыгыз барлыгын. Алай булса, без сезне инде күптән алданрак күрешкәндә булыр идек. Нурдин абый, язмыш турында сөйләшәбез икән. Менә шушы сезнең тормыш китабыгыз, гомер китабыгыз беренче битләре нинди вакыйгалар белән башланып китә? Мин 1946 елның 5 октябрендә табигатыбызның иң матур җирендә Балык Бистәсе районы Балыкны Чүкәй дигән төбәктә үстем. Шунда дөньяга килдем. Ә сез гаиләдә ничә бала? Без бик күп, 9 бала. 9 бала. Сез ничәнче бала булдыгыз? Мин малайлардан төпчек, кызлардан менә сеңлем без икәвенә калдык инде хәзерге вакытта. Бүгенге көндә. Мин бала чагым шу ал баласы нинди була? Самый авыр еллар, сугыштан соң еллар, ачлык еллар, ялаңгычлык еллар. Ну шулай да мин бердә үкенмим. Табигать яшисен, төшисен белеп үстек. Тормышның. Шуңа күрә кадерен беләбез. Шул авылда мин 7нче классны битергәннән соң, битергәнче беренче ничектер артист булырга. Кайдан килгән бу гади хәерче авыл баласы бу заманда иде. Кайдан килгән артист булыр? Бер артист күргәнез бар имы соң менә? Юк. Спектакльдә? Юк. 57нче елны авылыбызда клуб төзелде, агач клуб. Шунда әйтәләр без заман мәктәп белән безнең клуб якын гына тирәлгән тора. Артистлар килгән Чистайдан диләр. Шунда узын тәнәфес 15 минут узын тәнәфестә без хәзер чаптык малайлар, яланыз. Артист карага. Артист карага. Хәзер клубка килеп килсәк, сахнә дигәндә аппак баян янә алдына җәеп уйнап утыра. Беренче баянны күрәм һәм артистны күрәм. Шуннан мин бик ни булганмындыр инде. Шок шаян булганмындыр. Бардым бит каршысына ни дип. Артистны. Исәнләштем әле анда малайлар, алар хәзер бардым. Таныша ни дип. Исегез ничек абыйдым. Фатх Рахмандай. Шуннан нәрсә артист буласың килә дип. Нетем килә, артист буласым килә. Менә мисгады менә бу көйне уйлап күрсәтәм әле ди. Услухың барлы ди. Ул услухның нәрсә икәнен дә белмим бит. Кайда белмим услухны. Шуннан уйлап күрсәтте Чистай вальс. Шуннан бик ниткәштен ди. Киш белә бит балаларны театрга кәсбегә кертмиләр. Кинога да кертмиләр. Бу миңа әкренләп бер язып бирде. Менә ди шушыны күрсәтәсең ди. Менә Фатх Рахман абый бирде дип әйтерсең ди. Мен сакладым, менә югалттым, саклаганым. Вот шунда мин концерт карадым инде. Иртәгесен мәктәпкә баргаштан артистларны китәләр икән диләр. Һәм мин чаптым. Яланыш, яланбаш. Барды Фатх Рахман абый карадым менә. Ул шуннан үзен әйтеп китте. Менә мин дә синең якташың булам. Япшалды авылыннан, Балык Бистәсе районыннан. Менә беренче мин Фатх Рахман абыйны шунда күрдем. Бу инде данлыклы, күренекле Фатх Рахман Әхмәдиев иде. Шулаймы? Минем якташым мин әле аннан соң мин театральныйда укыган вакытта да аның белән очрашалар ик. Очраша идек. Менә шулай итеп, миңа яңадан корт кирде күңелгә. Кирде күңелгә. Шуннан күпмедер вакыт үтте, яңадан хәзер театр килә икән диләр.
театр килә икән. Нидән Солтан, Олы Солтан авылы. Үзебезнең районның. Элекке авылдан авылга үзчәннәр спектакль куеп бирделәр. Халык театрлары инде. Мин дә укытучылар белән уйнарга туры килде шулай. Килсәм, тәбәнәң сәхнә. Яңа ни булса да, бер заман узын кертик без анда. Анда ничектер керттеләр безне. Акчалы булмагач, ничектер керттеләр. Карасам, Хади Такташның шигырен сөйли. Соң моны абзый. Ул булып чыкты Равил аби Шәрәфиев. Күрше авылдан. Әйе, без бер нидән Әлима аби Җәләловлар, Роза Хайретдинова, без күрше авыллар инде. Вот менә шунда Равил аби белән яңадан мин. Ул вакытта ул да укучы бит әле. Ул Мәскәүдә укый. Әйе, кышкы каникулга кайтканнар, спектакльгә Казан сөлге спектакль куйдылар, концерт куйдылар. Менә шуннан мине чынлап та артист буласым дип нигә куйдым. Максат. Кайдан килгән ул белмим. Нәселе бездә. Ну безнең барсы да әтием дә бик матур җырлыйдыр я. Әнием дә, әле апам да исән вакытта бик яхшы җырлыйдыр. Ошын җырлыйлар безнең нигә. Ну театр дигән нәрсә кайны. Юк иде. Юк. Мин бит җырчы булырга дип, мен только театр уйнарга. Спектакльләрдә үтәлгән. Һәм менә соңрак ничәнче елда була инде бу сез мәктәпне бетергәч театр училищесына Казанга килдегез? Юк, мин 7нче классны бетердем. Яхшы элекке Хәдис Солтанга укырга барга диләр. 12 километр Солтанга. 10 еллыгында. Ул бик алдынгы мәктәп инде ул тирә-якта бик даныш иткән. Бик зур шәхесләр чыккан. Мин әйтәм, мин Солтанга бармыйм. Ничектер бәхеткәме, ниме Ронодан не килде. Яхшы укучыларны Казанга укырга. Менә мин шунда эләгеп калдым Казанга. Мин туганнарым, абыйларым да туган нидә бар. Мин шулай итеп Казанга килдем. 8нче сыйныфка буламы? 8нче сыйныфка. Бәхеттерме, нидерме, минем абыем школа фузуга урнаштырды да кичке мәктәпкә 80нче мәктәп менә Тукай бурам шатында 80нче мәктәптә кичке мәктәптә бар. Школа фузуда көндез укыйм. Ашаталар да, шинтәдә, киндерәләр дә. Әнә шулай итеп иҗат юлым шундан башланган шикелле. Аннан bir zamanlar bir hanım kildi de bana da şen sanatga kızılışlar yok mu da ben yazıldım tiyatro bilemeyken neye Türevi var. Profsoyuz uğramındağı tege okutuşlar niye var idi medeniyet yurdu var idi anda Habib abi degen şunda birinci zanetsiyaya kildik yuvaşkına bir ne tanışıp gittik indi. O Tahir Yakupov bulup çıktı. Şundan bizden kim etmişli icad gitti. Gürlep bu tiyatr neyine de konsertlerine de şundan ilenip gittik. Ondan indi bitirgenden son mektepni tamamlagaçtan şkolumuzu bitirgeçten bir zamanım Mizele tiyatr gastroller, elmi tiyatr elmi şilişi yok idi. O vaxtda yok ya. Yok. Mizele tiyatra gastroller görülüp bara. Şundan min teneffüste şovup girdim. Beytem rejissör abi kirege dip. Şundan soňuna gövdeli spektakl geçtik kersin gibi. Nişki spektaklni qarab bitirdim. Şundan kirdim. Beytem mene şulay artist bulasım kile. Mene de İrtəgədə kiligiz hazırki Ostrovskiy uğramında Rus tiyatr binasına. Yaşamışlar tiyatr binasına. Şunda saat 10'da da gelirsiniz de. Beytem yarar. Hazır kildim, şiir söyledim, biydim, jırladım hazır. Şundan bir çıkıptır dillerinde. Şundan çıkıptırdım bir 5 minutta beni çağırıp girdiler. Alabız sine dillerinde. Mene noyabrda gelirsiz. Bu 65. yıl. Şundan küteminde hazırlanıp neden noyabr gitkenin şundan tüyelip gittim şakir şekilli minzelege gelip gittik tiyatroga girdim. Repetisiya var. İkinci etajga mindim, ko'tarilib, şundan meni qarshi oldilar endi shu xatla söylab bitira turgan tugul.
Миңа мәйтәм кішкене генә бер нигә шул хөрмәт сарайында. Менә шулай итеп 9 ноябрьдә 65 елда минем Мизәлә театрында иҗатым башланып китте дисәм дә ялгыш булмас. И шуннан артистларның ни белән кызыксындым. Яшәү ниләре, я Алла. Утын ягалар. Суны урамнан ташлыйлар. Нинди артистлар биттеге шәхесләр шундай. Хәзер уйлыйм да әйтәм, ничек театрга бирелгәнлек ниләр алар. Мәхәббәт театрга, Бик бердәм театр, бик. Чыннан да Камал театрын беләләр иде, Мизәлә театр беләләр иде. Шушы Мизәлә театрда ничә ел эшләдегез? Шуннан мин әйтәм укырга барам. И шуннан укырга киттем. Янә Казанга кайттыңыз. Казанга кайттым. Шуннан укып бетергәчтендә Мизәлә миңа бик ярдәм итеп тордылар. 20 сум стипендия бит түләп карагыз. Аны ничек эшләргә кирәк? Мизәлә театры миңа Алла рәхмәт яусын. Шул вакытта да миңа әзме-күпме ай сайын биреп торалар. Син кайтмыйсың диләр. Әйтәм кайтам. Яраттым мин театрны. Мин бүтән шәхесләр аны шикелле әйтәм бит. Хәзерге көндә дә милар мәрхүмнәргә башым иям. Сагынып искә аласыз? Сагынып искә алам. Кайттыгызмы? Кайттым. 25 елда кайттым. Шуннан эшли башладык инде. Шуннан миңа өйләндем. Өйләнү тарихы да кызык кына булды бит әле. Шул Мизәлә кызны өйләндегезме? Юк. Хәзер гастрольдә йөрибез. Бу 23 ел яй көне. Спас районында Чистай якларында йөрибез инде. Бу сайлау көн Чәчәкле дигән авылга килеп төштек. Спас районында. Шуннан мине урнаштырдылар бер нигә инде. Әнисе белән генә тора диделәр. Мәктәп мин үзем генә керәм. Фатирга кирдем. Фатирга кирдем. Кирсәм шундый менә ничектер инде менә язмыш. Ничектер миңа йөрәгемә иркенәеп китте, ничектер чиста, курчак, шикелле. Кич белән шул концертны бирдек. Мәктәп мине көтәсезме? Көтәм диде инде. Булачак иптәшем инде. Шуннан әкрен генә кайтырга чыктык. Сөйләшә. Кайтабыз. Әйтәм, клуб яннарын бик матур авыл. Ниләрне әйләнеп кайтырга дип. Шуннан шулай йөреп кайттык. Иртәгесен мин инде ул эшкә китә, затып клубка хәле зата килде. Уйлашмадык та. Ничектер күңелемә тинетте дә бит. Әйтәм, адресымны бирегез әле. Адресын алдым. Шам фамилиясе, исемен алдым инде. И шуннан күңел әйтә, персонам гастрольдән кайттык. Та җәгенә ни әйтәм, хат языйм әле. Яздым мин хатны. Хат яздым, хатны алган, и хатка каршы хат килде. Әйтәм, сезгә миңа сез бик ошадыгыз. Сез белән хаталашырга мөмкинме? Вот хатлар алыштык. 1 ел дигәндә шул отпускка чыктым, 1 августта кайтып төштем. Булар шактыдан әйтәләргә, сиңа нинди артист кайтсын? Артистлар ялганчылар. Артист, балакай, син колхозчы баласы, сиңа нинди кайтсын? И бу кайтып килә велосипед белән яшишә бакчасыннан. Мин менеп киләм Тыкрыктан. Бу мине күрде дип велосипед белән. Барып төштем. Шуннан үйгә кердек. Чәйләр эчтек. Әйтәм, менә мин өйләнергә кайттым. Хәзер иптәшемне генә әйтә, балакаем, төшмә бу, төшмә бу. Ничек әтиянеңнән ризалык сорадым. Әйтәм, сорадым. Шуннан ризалаштык. Берсе кайттым, икесе барып авыл советына гариза бирдек, өчесе язылыштык. Бу бит инде сез гомерегездә бер генә күргәнсез. Шуннан соң гел хатлар гына аралашып торган. Хатлар белән генә. Менә язмыш. 4нче күрүгә өйләнештегез дигәнсез бит инде бу. Ничә ел бергә яшисез? Хәзер 47 ел. Субханалла. 50 буласы тиздә.
Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның халык артисты Нуретдин ага Нәҗмиев. Шуннан Казанга кайттым. Яхшы гына эшләп киттем инде. Театрда мин Камалга кайткан идем. Мин бу театрда, Күчмә театрда, мин әйтеп барлыгын да белмидер идем. Анда минем якташым Сәйит Аби Шакуров, минем авылдаш, театрның директоры. Документларны тапшырып, Марсель Хакимовичка, ну, пока гаиләң булгачлан, җайсыз торучны юк диде. Бәхеткәдерме, бәхетсезгәдерме, шуннан спектакль карарга дип ризалаштым инде. Сәйит Аби, улым нишләп йөрисең монда? Әйтәм, Сәйит Аби, мин Зәрә белән хушлашып кайттым бит. Кая урнаштың? Әйтәм, менә Камалга урнаштым. Документларны бирдем. Яшәү урының кая соң? Әйтәм, яшәү урыны пока юк, хәзергә юк. Әйтәм, әйдә миндә Общагыда бүлмә бар. 14 квадрат метр. Документларны алдым. Шуннан Марсель Хакимович, дура икәнсең диде. Бүтән бер сүз әйтмәде. Шуннан бүлмә биреп, шунда яши башладым, эшли башладык. Иптәшем дә шунда. Малайыбыз туды. Миңа Салават дип исем куштым. 79 елны Урал якларына киттем бит, Урал якларына гастрольгә киттек. Шунда Свердловск, Төмән, Чиләбе, малайыбыз да үзебез белән Чиләбедә торып, выездной спектакльләр ясыйбыз. Курган өлкәсенә Сафакул районына барабыз. Баруында көн шундый матур, шундый шаккатмалы, әкияттәге шикел Чибәркүл. Фәлзия Бәйрәмова язып чыкты, әгәр белгән булсагыз. Күлләрдә кыйнап, җиләкләр җир-җиләкләр менә шушындый. Әкияттәге шикелде җир. Шуннан бер артистыбыз бездән миңа сөт тап кайтырсың әле, эшли торлы сөт тап кайтырсың әле авыл сөтен дип Чиләбегә. Яра дим. Шуннан килеп төштек кылка бик зур гына авыл. Шуннан җыештыручы ападан сорыйм, апам әйтәм, мөмкин булмас сездән сөт сатып алырга. Улымдай әйтсәм әйтим инде, безнең сыерларны сөтен сезгә эчәргә ярамый ди. Әйтәм, нишләп? Икоз безнең нидәди. Атым шартлаган, маяк 50-нче елны. Ул авылны, шул ике зират, зур авыллар, татар авыллары, татар башкорт авыллары. Шунда миңа аңлатты. Шуннан кайттык, аны сөт алмадым, битте вакыт. Геш вакыт инде. Үтте дә китте дигән шикелле, бер заманы бер нидән Чиләбедән Свердловга күчкән вакытта балабыз ширли башлады. Хәл бетә, үзенә үзе хәл бетә. Бошауда нидә юк. Шуннан апардык, директорыбыз Мансур Шигапов, директор детский поликлиника Свердловская апардык. Бер инде куркыныч юк. Мороженое ашаган связка ниләренә сакны дигән. Тамагына. Уколны бирәләр генә. Кадилар гына уколны барып һәр көнне. Шуннан гастрольләр бетте. Кайттык, балабыз алга китеш юк. Шуннан отпускага киттек. Шуннан кайткач. Балабыз һаман хәлсездәнә, бер заман тамак төбеннән сул як тамак ниеннән шушын хәле шишке барлыкка килде. Шишке барлыкка килде. Тоже без Казанда. Шуннан мин чыгып киттем. Тагы кирәк гастрольгә, иптәшем калды больничный алып. Астрахань якларына, Самара, Саратов якларына, Волгоград якларына киттек. Итеш күрәм. Саратовта. Режиссер белән директор ниме башыма чәчим буйлар. Икәүшләп карага. Әйтәм, нишсез. Әйтәм, миңа кара чәч кирәкми бит, әйтәм, мин улларны уйнап шулай кирәк ди. Мин җөрәгем шу итеп уянып киттем. Шуннан Астраханьга күчтек.
Хәзер вакытта шикелле телефоннар юк бит. Заказ бирәсең, кич белән спектакльдә веса китәсең. Шулай мин аралар юк, сөйләшү. Аралашу үзелеп торды. Беренче Элемтә юк. Элемтә юк. Беренче октябрьдә кайтып төштек. Почтага эшкәндә тулган неләр, хатлар, газетлар алып чыга юк. Мәктәпнәр сабын шуннан киттем. Бу вакытта әниләрем Казанга күчеп килгәннәр инде. Уҗыртлар белән торалар инде. Әнигә барып, әни әйтә, балакаем дип балесталарда. Менә хәзер әлегә Гидов Язучылар союзы, Гидов, Евдейский Гидов. Шунда килдем и нигә шишендеп, нитеп, кемгә килде дигән әйтеп шулай. Пока кирби торыгыз диде. Хәзер сезгә главврач алып керәбезсез. Мин хәбәр итәм, сезне алып китәм. Шуннан главврач алып керделәр. Кәдә, и шуннан әкрен генә моторлап кына миңа сөйләй. Менә шулай. Әле сез яшь. Мин пресс аңламыйм. Сез яшь әле. Балагызда острый лейкоз аккан. Шуннан хәтле. Шуннан мине ниләр биреп, дарулар биреп, малайым янына керттеләр. Мәктәбендә острый лейкоз булсан, иптәш әйтмәгәннәр. Уйнап йөри, у вакытта 4 яшь. Уйнап йөри. Шуннан мәктәп иптәшемә әйтергә кирәк. Белсен. Шулай итеп, балабыз 3 ел күрә торып баланы итеп. Алла сакласын, белә торып та. Аның башлыгы 300 спектакльдә уйнады бит ул. 4 яшьтә сәхнәгә кирде. Bir kimde öğretmey, Alipani okuyup bitirdi. Şundan 7 yaş tulda 82 yılına neyinde 3. mayda gastrolga yapıp çıktık Aligan'dan. Qaytu degen. Şunda soldat qayta degen şovup kere turgan neler var. Şunda. Ulip yarattığın tiyatrını. Şunda İslamiye apası Mahmutova bir brigada akordeon tuğan gününe böyle gittiler. Artistler jeyleşip. Şunda bir ekringe kitaba başladı bir. Ondan şu 21. yılda gidip vardı. Bu Şilebi'de gastroller vakıtının neticesi. Gastroller neticesi. Şu jilekler... Çünkü ulu organizm kabul etmeyi. İte. Korkunç değil. Yaş organizm bala niye? Kıraş olmadı. Kıraş olmadı. Etüşü olmadı mı yaramaydı deyip şu vakitte? Yok. Ana şu sütten yine çıktı. Onda da ben bilmedim. İhtibar bilmedim. Mənə yazmış. Mən hələ fikrimni jey almış oturam. Siz söyləgənlərdən ağlıma gələ almışı. Dünyada en zor hasretlerden birisidir indi o. Allah'ım saklasın. Onu yoğaltı. Bana söylep de, itip de yine kursetip de olmayı. Mənə neçə yıl ötken bitini bu mümkünde hazır. 36 yıl, 37 yıl. 40 yıl ola. 40 yıl vakit ötken yarası bugünküdey eriney. Allah saklasın. Менә шушы авыр сынаулар гаилә төрлечә кичерә. Кемдер киресенчә мөнәсәбәтләре ныгып, алар берсе-берсенә иптәш, терәк булалар. Кемнәрдер бит мөнәсәбәтләр югалырга да мөмкин. Бу сезнең мөнәсәбәтләрдә үзен күрсәттеме, сиздердеме? Әзрәк булды. Әзрәк бул коллектив арасында, театр коллектив арасында сезнең канларыгыз туры килмәй дип Менә шулай әзрәк кенә йотқы салдылар. Аерылырга тәкъдим иттеләр. Әйе.
Әлі сізге эшләр, әлі бірінші шулай деп. Шуннан хәзер ничектер кырт кірді бит. Шуннан әниге бардым. Әни минем бик акыллы. Сөйләп бетерә торган түгел. Әниге сөйләдем. Мин сине өйләндердем менә. Үзең таптың, үзең каптың. Хәзер шундый вакытта birden balağızı yuvalttınız. İkinciden seni taşlasam nerede bula? Birden bunun sözünü etmeye gelmediydi. Allah'a şükür. Әниемнің сөзі... Шынында шулай бит инде. Баласын югалсынла, ерин югалсынла. Allah'a şükür. İpteşim, çünkü bir шын татар хатыны. Итәгатьле. Ялган сөйли торган ханым түгел гомердә. Менә шул ниләре белән мин акlıma килде мәйтәм. Башыңнан чыгарып ташла бу фикереңне. Ләкин тормыш дәвам итә, инде балаларыгыз, оннары тагын тугандыр. Әйе. Хәзер 83 елда кызыбыз туды. Рузилия. Ул 20 айны жоғалту бигерәк тә теге беренче баланы жоғалту әле. Ну, Аллаға шүкір, кызыбыз сау, сәлемәт туды. Куркытканнар иде теге әнисе теге нервы белән әллә тапмый торасызмы? Дип инде шуны кисәтүдә әйткәннәр, без Аллаға тапшырып. Рузилия минем, Аллаға шүкір, минем юлны сайлады инде. Бик яхшы укыды, мәктәпне бетерде. Шул театральный училищега вакытта безнең театрда да уйнап алды. Мәктәптә укыган вакытта Тинчуринның Назыкияв спектаклендә катнашты. Ну, минем драма артистын сайламады, Курчак театры сайлады. Мин риза да булмаган идем. Юк, Курчак театрын яратам инде. Бүгінгінде инде? Бүгінгінде ул 15 ел, 16 ел Курчак театрында. Әкият Курчак театрында. Нәші ижат юлығыз сәхнә юлына қайтыйық әлі. Камал театрынан кеткеніңізге өкінгеніңіз болмады ма? Шул вақытта қаласы қалған. Шүнге Күшмәт театрда эшләү ул елларда бигрәк тә ауыр булган. Сөйләп бетерә торган, хәзер искә төшерәм дә. Булды. Өкінгән чаклар, дигән чаклар булды. Әйе, бір нидә теге Итил суга катыр спектакль чыгардык. Рәшидне килгән вакытта гына шунда ничектер театральный весна булды, ни булды да гүл куркып йөрдем мин нидән Марсакла Күйчтан. Чөнки ул миндә бер ел укытты бит. Белә ул мине. Гүл кашып йөрдем. И шул ничектер драматургда мәҗлес булды, шунда мине шакырып китерде. Жулик малайдай. Менә ди идегә спектакль куяндай. Сиңа роль барды. Мине рәхи җибәрмәде. Икенче юлы Камал театрыннан. Юлларыгыз аерылып киттеме? Шуннан чыгып китте. Ну, Марсакла Күйчнең безнең театрда куйды Ташкыннарда. Мин барбер уйнап Ташкыннарда уйнадым. Спектакльдә уйнадыгыз әйбит. Уйнадым. Мин бик хөрмәтле. Мин 28 режиссер белән эшләдем. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры актеры Нуриддин абый Нәҗмиев. Менә бүгенге көн дигәннән, иҗатыгызга әйләнеп кайтканда, бүгенге көнгә килгәнче бит күпме чакрымнар үткән, күпме авырлыклар. Ул бит Күчмәт театрда эшләү, ул битен шунда кулыннан килә торган эш түгел. Ул кайчакта бераз гына бар, менә мин аны сизәм, үзем шушы өлкәдә инде ничә еллар эшләгәч, ничектер кимсетебрәк карауда бар, инде өстенрәк карауда бар Күчмәт театрга. Ә югыйсә бит Күчмәт театрындагы хезмәт куючылар, аларның бит
күргәннәре, аларның кичергәннәре керсенчә һәйкәл куярлык. Һәрберсенә халык артисты мин әйтәм, һәрбер артистка бер генә 84 елның Хаҗи әфәнди белән спектакль белән Хистай районында йөрибез. Чыкты буран, гостиницада торабыз. Филармония артистлары тора. Без Татталкыш дигән 25 километр дидеме, шул авылга барырга тиешбез. Иллар сатылып беткән шул тарафта. Хәзер чыгып, Аллага тапшырып чыгып киттек без. Илсур Сафиннар бригадасы, чыкмагыз, жүрмәгез. Каты беләсез бит ниде? Күз ачкысыз, сөйләп тора торган түгел. Февраль ае без киттек. Шуннан барабыз, кешкә барабыз. Кичке сагат 7-гә без барып кирдек Татталкыш дигән авылга. Клуб шәһәрем тула. Шуннан безгә табыннар әзерләп, бәлешләр пешереп, ниләр, авыл халкы шулай бит. Шуннан спектакльне уйнадык. Сәгать шул 11-ләр булды. Авыл халкы әйтә, китмәгез, үләсез катып. Шуннан безнең Ринат Ари Мифтах мәрхүмкәем юктай, кайтырга кирәктэй, иртәгә эш барды Чистайда. Безнең дә 800 узата бара хәзердә. Шуннан грузовой машина калды авылда. Автобусна, Кубан автобусы biz хәзер 5-6 километр гына тау менеп киткәндек, машинабызның 2 мөгезен үзде дә шәһәрдә 800. Калдык. Все. Машина ини автобусның ишеген ачып булмый, күз ачкысыз. Буран. Шуннан шул 800 тракторист әйтә, әнә тегендә утлар күрде әзрәк. 500 метр. Анда дуңгыз фирмасы бар ди. Шуның өе бар ди. Киттек. Шунда. Шуннан агына сыртын тулыплар киеп барып кирдек безне. Карап торалар, шу катып карта уйнап утыралар дигәндә шул эшчеләр. Тулыпларны идәнгә җәеп, 13 кеше шунда. Шунда җырлар. Иртә беләнгә хәлле. Күрсәгез без кайтып төшүбез. Сәгать 11-ләргә 12-ләргә кайтып төштек инде. Безнең бөтен шок катып карап торалар. Исәнмелисез. Исәнме дип. Менә шундай. Бакчада кызыктырмаган безне, нәрсә шулай булган? Фанатларча театрны сөю. Сукыр булган без инде. Фанатларча театрны ярату. Менә хәзер ничә ел була инде сезнең театрда эшләгәнгә? 55. Ярты гасырдан артык гомер шушы театрга тугры рәвештә үткән. Сез бит әле бүгенге көндә дә уйныйсыз. Аллага шөкер. Әле 7 спектакль минем бар. 7 спектакльдә уйныйсыз. Субханалла. Нуртин абыйның быел безнең юбилей елы 75 яшь. Субханалла, машалла. Менә шу 75 яшеңдә җир җимердеп 7 спектакльдә уйныйсың икән. Бу бәхетсез бәхетле артист. Аллага шөкер. Мин язмышыма бәхетле. Әйтеп торам бит. Гаиләм Аллага шөкер име. Тормыш иптәшем теге артист белән тору әйткәндә бит артист белән яшәү. Тукай фильмы биргә кирәк дип. Мин кызукканда бик тиз нитәм, хәл итәм. Мизеләдән киткән вакытта да ойман. Миңа дигән квартираны икенче бер Анатолий Богатырев вакытта директор. Мәрхүмкәем. Мин чакырып кайтарды. Яшем бер нидә декретка алында, авылда. Шалтыратты бу. Гой ярында йөрибез. Нәҗми диләр инде. Нәҗми, сәни алып кайт квартира. Хәзер гастрольдә Чистайда уйнадык та, Чистайдан якын бит инде. Якын авылы. Шуннан бер көн ял иттек тә, иншалла кирәп, ни малайны коляскалар ниләр белән бетерсен, килеп кайттык. Соңгына кайттык, комендант әйтә инде, мәрхүмкәем. Нуртин сиңа дигән квартираны бирделәр бит ди. Хәзер шок булды бит инде. Аннан Соня ханым әйтмәдем инде, Соняма. Театрга киттем. Иртәгесен барам. Нәҗми менә малай яңа елда була, менә сиңа дигән. Әнигә мәйтеп чакырдым соң безне. Ала бит икесе дә творческий кешеләр, безгә творческий кешеләр кирәк бит. Шулай мәйтәм, творческий кешеләр кирәкме? Ярым әйтәм, бик әйбәт. Заявление яздым. 2 экземпляр яздым. Берсен үзем алдым, кул куйып әйтәм.
O vaqtda 12 kunmi, 13 kunmi ishlarga kerak. Saniya aytib, ayda qo'ytarib jiberaman seni samolyot bilan. Qozonga qo'yt. Baka anilarda tursin. Aytib, yetdim de 12 kunmi, 13 kunmi ishladim da Messinada marhum Kaymakda bir teatrda da ishlatmaslikni jiberadi. Sen Permga gastrolga borga tegishlik. Bütün repertuarda men zanit. Yaramaydi ama senin şimdi şu an Kremin Kamal Tiyatro'na ministersizliğe da barmadım. Kamal Tiyatro'na özümün okçuma şu an gelip düştüm. Nurdin abi, mana şuшы 60 yılga yakın ijad dövründe türlü haller bulgandır. Artistlar arasında konkurentlыкта, kündəşlikdə, iptəşlikdə sizge qayсысы көбрәк кагыладыр? Türlüçe buldu indi. Mizeleden kuş geçtim yine bir yıllap ağır buldu. Nişiktir meni direktor bilen Seyit abi Şakur bilen fikirlere bir dem tugiliydi. Raul Tumashev. Beni bir Seyit abi yapışıp gitti. Kamal'dan ayırıp. Onda bir de rejissör da var. Rejissör da var. Onları uylamagan. Ondan sonra artistler de bizim onun karakterdagi artistler var bitinde. Artist var bitinde yani. Şunda fikirlerde işittim. Hani jitkirip durar abi. Artist kalkıp bitti. Ayman bitiyorum. Evet. Şundan yazılarının birinde babamında aşırışabız kisekkine Tufan'a bir mendüldüm. O beni bir hürmet etti. İşe bir iştik. Sen koy da. Nikbeyte Mizelle'den gittim. Koşa gittim. O da Mizelle'de işledi bitti. Bize de birinci eserin şunda koydular. Bizim avul kişiler diyen. Meytem bana şulay yarar. Meytem Raul Rahmiş meytem bilen çıktır. Meytem ne? Kabul etmek. Benim bir yazan müzikalni. Bir nadar ezer bula. Nesiydi uzun kuyam. Şol bir vakit ötte. Meni ötüp rolge. Müzikalni komediya. Olay tuğul bulay ol. Dört kisekten tura. Dört de obrazında benim. O benim ilk zaman buldu indi onu. Ana şol jekmesi neyde premier buldu. Oңuş bile neyde buldu. Barda spektaklde 15 yıl vardı o. Sakın neden düşmeyecek. Onu bulmadan şehir kalmadı. Türlü vakitler buldu. Pişme vakitte indi. Uylap kararız. 24 gün geçip gideriz. 24 avulda bulasın. Күнгө икишерде ойнаган чаклар була деген. Бик сирек. Кансыз бик сирек. Шагарым толы авыл клубында. Анда бүгүнкү күндө театрга карата болгон тамашачынын мөнөсөбөтү менен элекеги мөнөсөбөтүн чагыштырып айта аласызбы? Шунсыз кубанычлы. Хәзер менә монда үзебезнең театрда хәзер үзебезнең театрда әйтәм, яшьләр йөри. Шуйна. Менә bir qo'llovli asarni qo'ydi bu Rezida Garipova. Mening bir hurmatim bek zo'r. Ул rejissyorga bir spektaklingda qatnashdim. Meni qorman ustunga chiqardik. Bu qoydan shu xatlar fantaziyasi. Hem kon yoshlar yuri. Siz әле тапшыр rolundan сөйләшкәндә кайбер рольләрдән соңгы вакытта баш тартам дисез, ни өчен? Çünkü aytam bitti. Bir selametligim qoqshadi. Yaşadım batım түгел. Менә мен ilk spektakldan baka bas gittim. Baş tarttım. Çünkü balayda o barber yaş üzerine kirdi. Bugün şarap söyləyəndə түгел. Bunlar obrazlar bunlara gerek. Onlara har gerek. Gerek. Xatirda kerakmi? Xatirda. Yani xatir Allah'a şükür. Yatlıysiz. Xatir Allah'a şükür. Мен neçə yılda bulğan illərində əzrəkkinə ismə düşürə neydi? Benim məktəbdə oxuyanda, avulda oxuyanda Tatar dilindən oxutdu Əmin ağa degan. O mənə şiirlər verədir ya. Səndən bütün üstü bula. Xatirdən şiir, əgər də sən şiirini yoddan öyrənəsənкən diqqət bilən seni aldığı günündə neyində
хәтерне яхшырта. Һәм дөрес тә шулай. Менә бу тел саклау буенча да театрның роле бит ул бәяләп бетергесе зур. Яшьләргә телне саклау, телне үстерү, мәдәниятне саклау өлкәсендә. Ан сүз дә юк. Мин 90 елдан алып, менә минем кызым 85 мәктәптә, Рузилә 85 мәктәптә, татар, рус, бер ягы татар, бер ягы рус мәктәбе булды. Шунда гел татарча гына укыды, 90 елдан алып, 11-не бетерде татар мәктәбен. Шу 99% бөтенесе югары уку йортына керде. Һәм тәртипле, һәм итәгатьле. Әмінә хәзер шул мәктәптә внучкамда шунда 85 бик алдыңгы мәктәп иде ул. Хәзер гафу итегез. Татар теле ул керә. Әгәр дә өйдә булышмасаң, андан юк. Мәктәпкә күз буягына. Күз буягына. Өйдә ата-ана булышмаса, ул мәктәпкә татар теле 1 сәгать ул. Мин Рузиләмедә детсадка бирдек. 5 яшь тулган вакытта детсадка бирдек. Русча белмәй. Гастрольдә безне белә, гастрольдә кәчтән. Һәр заманда заведующий әйтә, бала әл үзе дә заведующий авыл кызы. Мәктәптән кайдан килдек соң? Әл акцент белән сөйләшә. Менә ди кызыгыздай, русча сөйләшегездәй. Кадәр. Ниме бит балалар белә дә нипмейді, аралашмайды. Bir ay жүрсін дейдім. Тіліне ұнатауыл дейдім, әгерде біз емесек дейдім. Hem şolay da buldu bir zaman bir nalat nitke jirdim iken. Papa mama dey. Kızım deydim. Biz papa da tugul mama da tugul biz aniyim, etiyim. Ne şolay terbiyeledik. Hem mektepke de kızıl ne bile bitirdi. Teatralny училище'nda kızıl diplom bile bitirdi. Prezident stipendiyasını alıp okudu. Bana hazırki günde de, bana hazır внучканы da. Kişönemiz. Yaşın batı, min yapışıp yatam indi. Ana bu multfilmlerine halden doyam, kızım qora. Ana şu halim neler. Şoyantıva. Ayya şoyantıvına. Köpmegine görüşsek de atana nitmese bulmayı. Buluşmasa bulmayı. Buluşmasa yok. Elbette, elbette. Yok. Bu zor hizmet Mektep bilen yine bir nersede işlep bulmayı. Elbette şulay. Инде безне дәвам итеп тагын шундый сорау бирәсем килә. Менә мин еш кына безгә кунаклар киләләр бит инде. Өлкән яшьтәге кунакларыбыз менә шу гаилә мөнәсәбәтләрен яшьрәк вакытка караганда хәзергесе мөнәсәбәтләр үтә дә кадерлерәк дип әйтә. Менә сез 47 ел буена бергә яшәү дәврендә сез нәрсә дип әйтер идегез? Яшәгән саен кадере артамы? Яисә инде барбыр да инде ул ниндидер бер калыпка салынган гадәти тормышка әйләнәме? Biz ikimizde bir nide işlegeçten Tahir bile zıhra şekilli üzünden üze her kirek birbirine kirek ya yaş vakittan qaraganda da hazır ne kirek birbirine trev kirek eğer de kadir orta eğer de koytamına işten ile bulmadım ben biz hadi iki güne onun için gündüz bulada olmasa aşamayım da şimdi ol qaytqanına ol birge oturup çekişik gelip tiyatr hallerin yani söyleşip oturarız. Allah'a şükür baka yine Xudoyim aytayım ayırmasın endi ayırayın o qaşanda sayma. Yani aytayım min nitsemi aytayım senden qalmasqa ya. Min bir şey gitsem eyveyden. Yok. Mine kurgenim var bit. Mine biz oralaşarız. Dostlarımız bak neler köp. Ne? Onlardan görüp şundan da aşağıda da pişire bilmiyorlar. Kadri bite. Dünyanın yemi bite. Dünyanın yemi bite. Bir neyini kızığı da kalmıyor. Yani neydi şu ayten bit. Şunu tıkattır.
Менә шулай матур итеп, рәхәт итеп бергә яшәргә язсын инде, әлбәттә сүзләйм. Ә менә артист белән яшәгәндә аның бит көнләшүләре дә булгандыр инде. 24 көнгә, 30 көнгә чыгып китәле син. Булды. Ана шундый вакытларда кем сабыррак иде? Мин ничек тә сабыр булырга тырышады. Булак үзеп кызу, яшәрмим мин аны. Ну, теге ничә ел бергә йөрдек без, кызыбыз туганчы, Рузилә туганчы, 83-кә хәтле бергә йөрдек. 83-тән соң бит әле ничә ел бит әле, ул барыбер да ничә, бер 30 ел барыбер да үзегезгә. 83-тән соң да Камилә Рузиләбез укырга кергәнче бергә йөрдек. Чап китәде җәй көннәрендә. Менә сез әле генә шундый сүз әйттегез, бик рәхәт дидегез бит, бик рәхәт итеп яшибез дидегез, Аллага шөкер. Чыннан да шушы рәхәт, матур тормышыгыз әле тагын бик күп еллар дәвам итсен иде. Ой, амин. Рәхәтләнеп уйныйсыз, өегездә җылы ашлар белән көтеп торучы кешегез бар. Сөяргә балаларыгыз бар, әйе. Кияүләрем дә, балаларым да, Алла рәхмәте яусын, бик ярдәмчеләр. Менә тагын нәрсә сорар идегез Аллаһ Тәгаләдән үзегездән? Ходай Тәгаләдән исәнлек, саулык, тигезлек кенә хәзрәк тигез яшәсәк әле. Тигез булып. Матур булып, әйе. Туймыйсың инде ул. Яшәп туймыйсың инде ул. Нишләтәсең? Шулай дөнья яратылган, берсе дә эшләп булмый. Шундай күңелсез уйлар белән тәмамламыйк әле тапшыруны. Күңелле уйлар белән тәмамлыйк. Матур иттереп, әле бик озак еллар яшәргә язсын. Тамашачыларыгызга нәрсә әйтер идегез менә шушы минутларда? Елларыбыз имен булсын, я Рабби Ходаем. Бердәм булыйк. Минем иң йөрәккә хәзерге вакытта иң авырткан, иң икән үзебезнең татарлыгыбыз ваз кичмәсәк ия. Бердәм булсак ия. Bütün birdemlikte kış. Tarqav olmaska. Ne bulmaska kirek. Mene hazır benim bir yüreğim nite. Erney. Halk sanalı boyunca. Mene şul boş kimine. Millet meselesi. Millet meselesi bir şey. Milletni, tilni saqlау ул һәрберебезнең бурычыбыз. Аны башкарып чыгарга әлбәттә зур хезмәт таләп ителә. Һәр гаилә, һәр әти, ягъни ana шушы сорау өстендә эшли икән, әлбәттә ул нәтиҗәсез булмый калмас. Шушындый матур әңгәмәгез өчен зур рәхмәт сезгә. Нурдин абый, әле тагын бик күп еллар сәхнәләрдә сезне күрергә насыйп булсын. Матур яшәгез. Амин. Тамашачыларыбызга да зур рәхмәт. Бу кичәдә бу кичне безнең белән булганыгыз өчен тагын бер атнадан күрешербез. Исәнлектә очрашырга язсын. Сау булыгыз. Амин. Шакыру өчен бик зур рәхмәт.